Ехан пионердары. Генерал, 4-cü etaj. тыңлайым. Yeter Ege. Yoldan git. Василий, Ал, бізге көп нема эшләһе бар әле. Тидрәк, тидрәк. Тагы я хәдрәк. Тәрәнрәк һава, Маша. Картлык, шатлык түгел инде. Совет армиясында хезмәт итүче иптәшләр. Бу безнең илебез өчен бөек көн. Тырышып укыгандан һәм күп шөгыльләндән һуң без кешелек тарихында беренче тапкыр кешене Йеханга озатабыз. Әйдә. Ян Хюретте Айгуль Рашитова тәрҗемә итте. Тексты укыны бар. Айгуль Рашитова, Шамиль Амангелдин.